Хәзер танышып китик. Мин туганмын казак даласында. Гаиләбез бик еш күченгән, кайнарлыгын урда барханнары хисләремә минем күчергән. Солдат бабам утлы октябрьдә туган илен яклап сугышкан, аның йөрәк каны сеңгән җирдә күтәрелде һәйкәл корычтан. Атам үлде Ватан сугышында, үч кабынды яуга йөрәктә, ялкынланды минем сулышымда. Солдат булдым бөек көрәштә. Ул көннәрнең бөтен авырлыгын татып, тартып мин үз җилкәмдә алга үттем. Охшабагым суның каршысына барган җилкәнгә сынатмадым. Атам каны өчен, Ватан даны өчен сугыштым. Әмәл бадан сугыш беткән кичен каскам белән чөмереп су эчтем. Югалтулар, кан һәм янгын исе, болар барысы йөрәк итем онытылмас, яра булып үсте, дары булып сеңде битемә. Сугыш дисәм, тирән кичереш белән тетри минем һәрбер тамырым. Юк, мин яшим иҗат һәм эш белән. Мин яратам аяз таң нурын, мин яратам җитен чәчле картның шат күңелле һәм шук булуын. Чын күңелдән телим туган якның игеннәре ишелеп уңуын. Мин яратам эшчән, яшь ярларның тигез, матур тормыш коруын. Чын күңелдән телим халыкларның бер тугандай тату торуын. Бүген күкләр болытсыз да, саф та, шуны раслап имзам куйдым мин. Үзем белән бу бер үк тыгыз сафта миллионнарны шул чак тойдым мин. Халык күңелен, аның уй-теләкләрен шагыйрь Мәхмүт Хөсәен шигырьләрендә ачып бирә алды. Юк, сүнмәгән әле халкыбызның дәрте. Бар әле аның рухи көче. Хезмәт сөючән халкыбыз искиткеч мәдәни мираска да ия. Безнең үзенчәлекле көй-моңнарыбыз, үзенчәлекле биюләребез, уеннарыбыз меңләгән еллар яшәп, халык күңелен рухландырып киләләр. Татар эстрадасына соңгы елларда бик күп яшь һәм талантлы артистлар килде. Шулар арасында Асаф Вәлиев та бар. Ә бу Асаф абыйсы көенә биюче сабый бала, милләтнең киләчәге. Кем белә бит, бәлки ул да атаклы җырчы я биюче булыр. Сахап ага, сезгә Менә ачып та җибәрдегез, минем белән бергә ачып җибәрдегез инде концертны, егет. Ничек ошады бу концерт? Бу концерт бик әйбәт. Без һәрвакыт татар концертын, үзебезнең башкалабыз Казан артистларын көтеп алабыз. Һәр концертта катнашабыз. Менә күрә торгансыз, урамда күпме халык, билет ала алмаган халыклар, йөзәрләп халык тора, билетлар җитешмәде. Артистлар ничек объявление әйткән белдерүдә «Звезды Татарстана» үзләренең исемен исеме шулай булырга тиеш тә. Исеменә җиткереп. Исеменә җиткереп. Алсу. Алсу исемле кыз була икән бу. Ә әтиеңнең исеме? Изил. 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 Менә Изил, сез яшь буын нәселендән инде. Менә өлкән буыннары әйттеләр, сез яшь буын нәселендән. Сез ничек менә татар мәдәниятын кабул итәсез? Сез рус мәктәбе бетергән егеттер бит инде. Да, без рус Әйе. мәктәбен бетердек. Рус арасында эшлисез. Рус арасында да тордык, үстек, эшлибез. Әйе. Концерт ошыймы сезгә? Менә беренче бүлеге нинди тәэсир калдырды? Концертның беренче бүлеге миңа үземә ошый. Башкаларга ничектер. Ләкин тавыш бик көчле булганга күрә резонанс бик зур, бик көчле. Күп сүзләрне аңлап җитеп булмый. Сез үзегез Мәләкәстә яшисез инде, Димитровградта, Мин егет. үзем 13 ел, 13 ел булып уздым Димитровград шәһәрендә. Һаман да без әле аны Мәләкәс дибез, башкалар Димитровград Без дә диләр. шулай дибез инде, Без Мәләкәс Мәләкәс дибез. дибез, без аңа күнгән. В наше время теперь очень даже большое имеет значение, для души хотя бы, которая у нас уже теперь, этой души, как говорится, у людей уже изживается. А эти концерты нас сближают в какой-то мере. Бабайларның телен онытабыз бугай. Саклаган бит аны гасырлар. Гел ишетсен иде аны мәңге яшел тугай. Гел тыңласын иде ерак йолдызлар. Кайчандыр диңгез булган ватаным әкрен генә дәһшәтле диңгез уртасындагы атауга әверелеп калды. Сукыры түгел сабан туеның мин. Шат гармуным уйный салмак кына. Һәм меңләгән төстә бии дөнья. Ул меңләгән көйдә тула миңа. Гасырлардан килгән елмаюлар шатлык булып ташый мәйданда. Актарыла хәтер тау-ташларым. Янган сахра булып ята анда. Сусап ята яну сагышларым. Гайрәтләнеп чыгам, көрәш көтә. Батыр егет, ура да сөлгеңне, күтәреп ал төптән көрәшчене. Шатлансын ил, сына үзеңне. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا وفقنا إلى الحق إلى طريق المستقيم ببركة قراءة القرآن الكريم، واعف عنا يا كريم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرامك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. اللهم بلغ صواب ما تلوناه ونور ما تلوناه إلى روح نبينا سيدنا شفينا محمد عليه الصلاة والسلام، والأرواح أنبياء ورسول والأولياء والعلماء والصلحاء وإلى أهل طاعتك.